Татарстанның халық язучысы Гомәр Бәшир улы Бәширов 1901 елның 7 гыйнварында Казан өязенең Арча волосте Яңа Сала авылында урта хәлле крестьян гаиләсендә дөньяга килә. 7 яшеннән авыл мәдрәсәсендә укый. Шул елларда абыйсын солдатка алалар, әтисе бик еш авырый башлый. Тормышны тартып бару әле үзе дә бала гына булган Гомәр җилкәсенә төшә. 1919 елдан ул Арча язында укытучылык итә. 1920-24 елларда Кызыл армия сафларында хезмәт итә. 1920 елда Сиваш Перекоп өчен барган сугышларда катнаша. 1924 елда Ичке эшләр халык комиссариатының Казандагы 1 еллык махсус мәктәбендә укый. Соңыннан 1929 елга кадәр Арча кантоны милиция органнарында эшли. 1932 елда Балтачта һәм Дүбиязда халык тикшерүчесе, халык судьясы хезмәтен башкара. 1932 елда Гомәр Бәширов Казанга күченә. Матур әдәбиятка булган мәхәббәте, язу таланты аны журналистика өлкәсенә алып килә. Ул Кызыл Татарстан газетасы хәбәрчесе, Совет әдәбияты журналының җаваплы сәркәтибе булып эшли. 1941 елда Татарстан дәүләт нәшриятында матур әдәбият бүлеге мөхәррире. 41-42 елларда Совет әдәбияты журналының җаваплы сәркәтипләренең берсе. 1942-44 елларда ТССР халык комиссарлары советы каршындагы радиолаштыру һәм радио тапшырулар комитетында баш мөхәррир вазифаларын башкара. Гомәр Бәширов җәмәгать эшләрендә дә актив катнаша. 1953-58 елларда ул ТССР язучылар берлеге идарәсе рәисе, РСФСР язучылар берлеге идарәсе рәисе урынбасары. 1951-55 елларда ТССР Югары Советы, 54-62 елларда СССР Югары Советы депутаты була. Гомәр Бәширов әдәбиятка 1930 еллар башында килә. Канлы бармаклар исемле беренче хикәясе 31 елда Мәскәүдә Ударниклар журналында басылып чыга. 1937 елда язучының Кызыл армия сугышчыларының 1920 елда Сивашны кичкәндәге батырлыклары сурәтләнгән атаклы Сиваш повесте дөнья күрә. Совет халкының фашист илбасарларына каршы герой көрәшен чагылдырган Намус романы 1947 елда нәшер ителә. Автор шул чор татар авылын сурәтләп, үз халкының бай рухи дөньясын ачып бирә. Романның төп герое көчле рухлы, кешелекле, ичкерсез Нәфисә сугыштан соңгы татар әдәбиятында иң уңышлы хатын-кыз образларыннан берсе булып таныла. Әсәр киң популярлык казана. Төрле елларда романның рус телендә 1 миллионнан артык гомуми тираж белән унлап басмасы дөнья күрә. Инглиз, француз, немец, испан, Кытай, венгр, поляк, чех, болгар һәм башка телләргә тәрҗемә ителә. 1951 елда әлеге әсәр СССР дәүләт бүлегенә лаек була. 1967 елда Гомәр Бәширов татар халкының гореф-гадәтләрен, рухи яшәешен яктырткан Туган ягым яшел бишек исемле автобиографик повестен яза. 1977 елда аның Җидегән шишмә романы басылып чыга. Романда автор татар әдәбиятында беренчеләрдән булып табигатькә сакчыл караш мәсьәләсен күтәреп чыга. Гомәр Бәширов фольклор әсәрләрен туплап, эшкәртеп, бастырып чыгару белән дә шөгыльләнә. 1960 елда 99 мәзәк, 63 елда 1001 мәзәк исемле җыентыклары дөнья күрә. 1984 елда Гомәр Бәшировның Көзге ачы җилләрдә, 90 елда Сарут повестлары басылып чыга. Әхлакый, психологик, социаль проблемалар күтәргән бу әсәрләр дә укучылар күңеленә хуш килә. И язмыш повесте 1996 елда Абдулла Тукай исемендәге дәүләт бүлегенә лаек була. Язучы әдәби тәнкыйть үсешенә дә үз өлешен кертә. Күп кырлы иҗтимагый һәм иҗади эшчәнлеге өчен Гомәр Бәширов Ленин ордены, 2 тапкыр хезмәт кызыл байрагы, Кызыл йолдыз, Октябрь революциясе, халыклар дуслыгы орденнары белән бүләкләнә. Аңа 1986 елда ТССРның халык язучысы исеме бирелә. Ул Казан шәһәренең мактаулы гражданы итеп сайлана. Гомәр Бәширов 98 яшендә 1999 елның 7 маенда Казанда вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Язучы үзе турында
Гомерем буена берәүдән дә көнләшмәдем, шуңа озак яшәдем дип билгеләп үтә. Казанда Маяковский урамындагы Гомәр Бәширов яшәгән йортка истәлек тактасы урнаштырылган. Арча районы Яңасала авылында Гомәр Бәширов туган нигездә 2020 елда язучыга һәйкәл, парк һәм истәлек тактасы ачылды. Авылның урта мәктәбендә әдипкә багышланган музей бүлмә эшләп килә.